Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Атна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин, Альмира Дәүләтова, таныштырырмын. 17-19 март көннәрендә Саба районында стел теннисы буенча 16-нчы ачык шәхси команда бөтен Россия ярышлары үтте. Турнирда Россиянең танылган иң көчле спортсменнары Татарстан Республикасының төрле районнарыннан килгән кызлар һәм егетләр көч сынашты. Бу ярышта Россиянең 20 төбәгеннән һәм Татарстанның 15 районыннан барлыгы 295 кеше катнашты. Всего, значит, 26 регионов Республики Татарстан представлены, 15 субъектов Российской Федерации на турнире молодежном и 23 субъекта Российской Федерации на турнире сильнейших спортсменов России. Из участников сильнейших, будет участвовать чемпион России 2017 года в одиночном разряде. Это, можно сказать, сильнейший игрок нашей страны на данный момент Алексей Левенцов. Насколько с каждым годом популярность в стране этого турнира вырастает и по вашим... Я без привлечения могу сказать, что этот турнир из подобных ему, то есть из турниров, которые входят в единый календарный план Министерства спорта, это лучший и по призовому фонду, и по составу участников, и по уровню проведения, по всему. Татарстанских участников сильнейших принимают участие все, в полном составе вся сборная команда Республики Татарстан, женская, которая в 2017 году стала чемпионом России среди команд женских. Это впервые такой у нас очень серьезный успех. В полном составе вся эта команда здесь представлена. И первая по рейтингу – это лидер нашей команды Савельева Антонина. То есть, если она первая по рейтингу, естественно, надежда на то, что она должна выиграть, как раз и есть. Также среди мужчин тоже в полном составе наша команда, кроме Шибаева Александра, он к чемпионату мира готовится. Значит, Исмаилов Саади, здесь он третий по рейтингу представлен, тоже член сборной национальной России, тоже чемпионат мира будет участвовать. Есть определенные проблемы, нас включили в единый календарный план Министерства спорта, а там есть определенные требования. То есть турнир должен быть всероссийский. То есть, по большому счету, этот турнир, когда он не был в едином календарном плане, мы проводили как международный, у нас участвовали здесь и из Кореи участники, очень много было разных стран, я сейчас просто все не запомню, из бывшего СНГ, много очень. Сейчас мы немножко зажаты в эти рамки, и нам перед Министерством спорта России отчитываться. И поэтому мы не можем приглашать сильнейших игроков из-за границы. Ярыш югары дәрәҗәдә үтте. Россиянең спорт мастеры исемен алу өчен барысы да тырышты. Ачылу тантанасына Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов та килгән иде. Ул үз чиратында спортчыларны сәламләп, аларга уңышлар һәм җиңүләр теләде. Добрый день, дорогие друзья, участники спортивного турнира. Искренне поздравляю вас с открытием турнира. Хочу поблагодарить регионы Российской Федерации. 20 регионов представлены, районы нашей республики. И, конечно же, 16-й год подряд это спортивное состязание уже стало российского масштаба. Здесь и мастер спорта можно выполнить, и сборную попасть. Я считаю, что наши сабинские коллеги создадут вам прекрасные условия для проведения этих соревнований, а вам я желаю хорошей игры, успехов и будущих побед. Всегда искренне приветствуем вас в Татарстане, в Садинском районе. Я надеюсь, что вы неоднократно еще сюда вернетесь. Желаю вам успехов. Участники, гости, 16 раз проводится этот турнир. Мы очень рады, что это воплотилось в жизнь. В действительности каждый год проходит этот турнир и собираются лучшие теннисисты Российской Федерации и Республики Татарстан. Большое спасибо тем, кто вкладывает душу, труд в подготовку этих спортсменов. Но и сами спортсмены, они всегда вместе. И этот турнир, он, думаю, еще больше их объединит, но сильнейший всегда он остается сильнейшим. Большое спасибо, Александр Валерьевич, за большой вклад в развитие спорта республики. И этот турнир тоже большой вклад делается республика, и лично президент.
самое главное, хорошей игры, бескомпромиссной, сильнейший должен победить. Турнирга теннисчыларның иң көчлеләре җыйналган. Алар арасында бик күп ярышларда катнашып җиңү яулаган райондашларыбызга яхшы таныш Сади Исмаилов та бар. Да, настрой очень серьезный, потому что соревнования серьезные для меня и вообще очень много народу сюда приедет. И настрой боевой, естественно, только для победы сюда приедет. Здесь лучшие, сильнейшие России приедут сюда. Чемпион России вот приедет, вся сборная приедет сюда практически. Поэтому эти соревнования очень важны для меня, так как еще проходят в Сабах. Хочется показать высокий результат. Играл вот недавно Даулиев Газиз. Хорошо, перспективный игрок. Будем работать, чтобы развивался дальше. Ну а так много хороших ребят, просто надо работать. Теннисның ябылу тантанасы 19 март көнне уздырылды. Район башлыгы Рәис Миннеханов кулыннан яхшы уен күрсәтеп җиңү яулаган спортчылар бүләкләр кабул итеп алды. Райондашыбыз Раил Галиәкбәров Россиянең спорт мастеры исеменә лаек булды. Ир-егетләр арасында Россиянең иң көчле спортсмены булып, беренче урынны яулаган Алексей Ливинцев танылды. Ә хатын-кызлар арасында Татарстан Республикасыннан Антонина Савельева беренче урынга лаек булды. Командалар арасында беренчелекне безнең Саба районы командасы яулады. Ярыш җиңүчеләре медаль, грамота һәм акчалата сертификат белән бүләкләнде. Татарстан Республикасының авыл районнары спортчыларына акчалата призлар тапшырылды. Авыл кешесе өчен иң җаваплы чар елны туйдырырлык көннәр башлана. Җирдә эшләүдән тәм тапкан чын игенче механизаторлар бу сәгатьләр җитәнен алдан ук көтеп алалар. Авыр мәшәкатьле тузанлы эш булса да, икмәк игүдән, азык-төлек муллыгы булдырудан да игелеклерәк, саваплырак хезмәт табылырмы? Язгы кыр эшләренә әзерлекне районыбызның туган як җәмгыятендә күзәтеп кайттык. Без килгән вакытта да хуҗалыкта эш гөрли иде. Ни дисәң дә язгы кыр эшләренә техниканы әзерләп өлгәргә кирәк. Эшләр апрель башларына планлаштырыла. Туган як хуҗалыгында 4200 гектарда сөрүлек җирләре бар. Быел алар 1240 гектарда язгы бөртекле культуралар, 1284 гектарда азык культуралары чәчүне бурыч итеп куя. Моны туган як җәмгыяте җитәкчесе Илфат Мөхәммәтов та искәртә. Азык культуралары эчендә 500 гектар планлаштырыла. Кукуруза чәчү, аның 100 гектары бөртеккә, 500 гектар инде кальмасмес, өстәмә 100 гектарда судан күргән чәчүгә планлаштырабыз, 184 гектарда соловика, шулай җәйгә күпьеллыкларны яңарту максатыннан инде язга без планлаштырабыз 222 гектар күпьеллык чәчү, җәйгә Летний Пацифик өлкәләрендә 206 гектар күпьеллык чәчүгә планлаштырабыз. Язгы эшләр буенча яңа өстәмә 2800 гектар дым палаты бар безнең. 921 гектарда кызы культуралар, шуның эчендә 200 гектар будай. Аларны инде вакытында тукландырып тормалыйсы була. Башламалар туклау бара бүгенге көндә саклануда. 1 гектарга 59 килограмм тәсвит шемәткәдә башламалар тукланды. Ну безнең план 70 килограммга җиткерү инде. Без алдагы шамат айларында, апрель башларында аны акчалы барлана туплап бетерәбез дип ышанам. Хуҗалыкта 12 йөк машинасы, 28 трактор исәптә тора. Авыл хуҗалыгы техникасы 90-95%ка әзер. Техника төзекләндерү буенча ел дәвамында аерым бригадалар эшли. Тимерчелек өлкәсендә аерым 3 кешелек бригадалары бар. 2000 елдан бирле монда эшлибез инде. Бу запасческой булып язгы кыр эшләренә әзерләнәбез. Тоғылма топ әзерләп куйдык инде, чәчкечләр, культиваторлар, кирәк, тормалар әзер. Тракторлар ремонтлана, әкренләп. Хәзер шул ремонтка керәсе 1-2 генә трактор калып бара инде. Шул чәчәбез. Алла бирсә, игеннәр булыр. Хуҗалыкта 130 эшче булса, аларның 45-і хатын-кызлар, ә калганнары техник хезмәткәрләр. Мәсәлән, Нақип Мәликов башта 30 ел комбайнда эшләгән, ә хәзер 20 ел тирәсе слесарьлык хезмәтен башкара. Техниканы төзәтүгә күздән үк керешәбез ди ул. Токтаганнан ремонтлап күтәртеп куябыз. Һәрберсен алып кирип ремонтлый башлыйбыз инде Европа кайтып биргән сайын айсына нәсел. Быел сипкаларны ремонтлый башладык алдан, аннары чәчкечләрне. Аннары катыклар, менә монда техникалар барсында шул безнең куллар аша итә инде.
Менә бу амбарларның берсен 2015 елда, икенчесен 2016 елда ясаганнар. Шулай ук яңа коймалар да тотылган. Амбарда 7000 центнер семәне саклана. Семәнеләр әйбәт сакланган, ди агроном Рөстәм Ганиев. Анализга җибәрелеп, тикшерүдә үткәрелгән инде. Күбрәк тамыр черегенә каршы чаралар тәкъдим ителә икән. Алар шуның нигезендә эшләргә тырыша. 3000 центнеры арпа семенәсе, 1600 центнеры будай семенәсе, 1000 центнеры сулы, 1200 бұрчақ. Хәзер вакытта инде бүтән семенәләрдә тикшерүгә тапшырылды, анализлар чыкты. Шулай ук җирләргә, авыруларга тикшердек. Семенәләр әзер, шул көннәр җылтуга инде аулау эшләрен башларбыз дип планлаштырабыз. Булай язгы кыш эшләренә семенәләр җитәрлек. Складларны ачып куябыз, аларны семенәләрне бер кат перекидать итәбез, бер кат аларны җиләтергә тырышабыз. Алар язгы кыш эшләренә хәле уянсыннар, җылынсыннар, шул эшләрне башкарырга тырышабыз инде хәзер. Чәчү эшләрен язгы дымны эләктереп калу өчен тиз эшләргә кирәк. Җир безне түгел, без җирне көтәргә тиеш, ди Туган як җәмгыяте җитәкчесе Илфат Мөхәммәтов. Алла берсе исән сау, без үзебездә продукцияне быел инде еллар матур килсә, җитәрлек күләмдә җыеп алырбыз дип уйлыйм. 90 яшьлек юбилейларын каршы алучылар турында сөйләүебезне алга таба дәвам итәбез. Кызыл Миша авылында яшәүче Мәриса Пагзаирова 90 яшен тутырып, онык-оныкчыклар куанышы күреп гомер кичерә. Мәриса Пагзаирова Пукәл авылында Гызаир һәм Хадиша гаиләсендә икенче бала булып дөньяга килә. Абыйсын 16 яшендә яшен сугып үтерә. Бүгенге көндә бер туганы Нәзихәт кенә исән. Ул Оренбургта яши. Мәриса апа 1950 елда Кызыл Мишәгә килен булып килә. Ислам абый белән аларның бер артлы 5 балалары дөньяга килә. Ире белән ул 55 ел бергә гомер кичергән. Кызганыч, 12 ел элек ул вафат булган. Юбилярыбыз Мәриса апа тормыш юлын начар яктан искә алмый. Башта бухгалтер булып эшләдем. Монда килгәч 10 ел эшләдем бухгалтер булып. Тегендә дә шул бухгалтер именно колхозлар берләште дә, колхоз берләшкәч контор тимершыкка күчте. Мин анда барып эшли алмадым. Мәриса апаның 11 оныгы, 16 оныкчыгы бар. Шушы көннәрдә тагын бер оныкчыгы туарга тора. Бу елда икенче оныкчыгының да аваз салганын көтәләр. Кече кызы Сурия апа Кызыл Миша авылында төпләнеп калган. Шушы авылда торгач, мин иң кадерле баладыр дип уйлыйм инде үземне ди ул. Сурия апа иртән көн саен әнисенең хәлен белергә кирә. Мәриса апа 90 яшендә булуына карамастан, кызын шәйләр кайнатып, ашарга пешереп көтеп тора. Без инде үскән вакытта әтине җүнәп күрмәдек дисәк тә буладыр. Ул бер караңгыда чыгып китте эшкә дип. Көтү куганчы чыгып китә иде ул, башка авылга йөреп эшләде Тимершык авылына. Тимершыкка барып җиткәндә, Тимершыкта әле көтү чыга иде дип кенә сөйләшәләр инде. Ислам абый эшкә килеп җитә иде, әле без көтү куа идек дип. Һәм инде көтүләр кайткач, бөтенесен барлап япкач, караңгы төшкәндә генә Тимершыктан кайтты, ул анда главный бухгалтер булып эшләде инде бик озак еллар 22-нче партия исемендәге колхозда. Әни безнең әтине бик кадерләп тотты дисәк тә була. Әти безнең бер авыр эштә эшләмәде, чыгып китте, кайтып керде. Әни бөтен эшне үзе эшләде инде ул, тегермәнен дә тартты, пешәнен дә чапты, пешәнен дә ташыды. Шулай итеп үстек. Бездә инде шул җырдагыча иркә кочакта үсмәдек. Әни безгә дә бик каты булды ул, инде каты куллы булды. Без менә күбрәк бит инде балалар әтиләрдән куркып торса, без әнидән куркып тордык. Әни нәрсә әйтер микән? Ну, әни үзе шулай куркып торсак та, әни бер вакытта да менә үскәндә инде әнидән сорыйсың бит инде. Үсеп киткәч инде кич чыга башлыйбыз бит инде. Кич чыкканда әнидән сорасак, әтиеңнән сора дип, һәр вакытта әтине өстен итеп куя иде ул үзе барыбер дә. Менә шулай үстек, шулай яшибез бит инде. Менә Аллага шөкер, әни менә 90 яшькә килеп җитте. Ул инде 90 яшь бит инде ул бик зур гомер. Аллага шөкер дибез инде бүгенгесе көндә үз аягында йөреп тора әле ул, үз өендә яши. Беребезгә дә барып торасы килми аның. Кунакка килгән очракта да бер-ике кичтә кундырып булмый аңы. Бер кич кунгач инде бәг озак тордым, үз өемә кайтам, үз өемдә рәхәт дип кайтып китә ул, беребездә дә тормый. Үз өендә тора Аллага шөкер 90 яшьтә булса да. Әни тагын әле шулай сау сәламәт булып, үз аягында йөреп, үз көнен үзе күреп, тагын шулай әле Ходай биргән гомерен инде шушылай матур итеп, үз аягында йөреп үткәрсен ул. Безнең әле менә игелекләрне күрергә язсын аңа тагында, оныкларның игелегендә күрергә язсын. Әле оныкчыкларның игелеген күрсә дә сүз әйтмибез. Сау сәламәт булып, шушындай матур итеп, безгә әни булып әле, әни дип әйтү бик рәхәт бит. Әни булып тагын яшәсен әле.
Ходай биргән гомерен. Улары Фидаил белән Фәнәвил игезәкләр булып дөньяга килгәннәр. Фәнәвил абый бүгенге көндә Казанда тора. 2 сәгатькә алдан тусамда 50 яшькә кадәр Фидаилгә абый дип әйттерә алмадым дип шаярта ул. Әни бик строй кеше инде. Аны әйтәләр инде гел. Сукынырга шунда суга бар бит инде. Шуны әйтәләр устар дип битиме. Шунда чыгып кыскырадыр ул, менә шуннан кыскырса сабаха иштеләренең тавышымы. Без су астында булса да ишетеп шуны. Нәрсәң бар шул кич чабадыр инде. Мин теге зур булганлык беләндер инде 2 сәгатькә. Беренче мин чабадыр инде, тегене кулдырмый дим теге малайны. Вартарагы. Беренче менеп сич бирәдер инде, әни без монда нәрсә эшләргә кирәк. Әйт сүзеңә дип. Менә шундый. Шундый вакытлар бар инде. Әнисен нык яраткангадыр инде теләкләрен дә Фәнәвил абый җыр белән юллады. Күпме карасам да карап туймыйм, Идел буе кайыннарына. Алар җитәкләшеп яланаяк, чыгар төсле Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган, йөрәк җырларымны яңратам. Нурания апаның килен булып килүенә 36 ел булган. Мәриса апага ул бик рәхмәтле. О вакытта әнкәйнәк минем шикелле яши әле, аяк баскан җиреннән ут чыгарадыр әле. Улы малай Фидаил, кызы Мөзәйнә Түбән-Камада, уртанчы кызы Сәрия Иләбәрдә яши. Рузания апа Мәриса апаның инесенә кияүгә чыккан, бөтен авыр ират эшләрен эшли иде. Ире иртән чыгып китеп, кич кенә кайтып керә иде дип искә ала ул. Бик әйбәт кеше, бик каты ирләр эшендә эшли торган кеше булды инде. Менә шул бик каты куллы, бик тырыш. Бөтен кешегә ярдәмчел булды. Бөтенебез эшендә бик киңәшче, табышчы. Мин шушында Кызыл Мишәгә Бүкелдән килгәндә Җәү апайга кердем дә, миңа иң беренче киңәшне шул бирде. Мин ирсез калдым. Әти әйтер, иң башта син Мәрисәгә килеп киңәш итәсең, аннары безгә төшәсең дияр. Менә шул минем киңәшем дә шушы, ир урынында да шушы булды, минем әткәй, әнкәй урынында шушы апай булды. Юбилярыбызның кодагые Зәләфрүз апада, 2 туганының кызы Әлфинур апада матур хатирәләр искә төшереп, туган көн иясенә бары изге теләкләрен генә юлладылар. Аллага шөкер, бик әйбәт яшәдек. Алар белән аралашып, хәзер дә шулай. Кодагый бик тырыш кеше, үз сүзен нык әйтә торган кеше бар безгә да, кирәклесен алай ичендә калдыра торган түгел. Батыр безнең иткәч, безнең авылда бухгалтер булып эшләде, озак кына еллар аннан кода китте бит инде Тимершыкка бухгалтер булып. Кодагый монда кладаушык булып калды, төрле эшләрдә дә эшләде. Бергә яшәдек. Әйбәт гаилә, Аллага шөкер. Мәриса апайны бик яраттык. Мәриса апай кичкенә вакытта шушы 2 игезәк улларын сап-сары фанер бала арбасына утыртып, көтү куганчы иртүк килеп җитә торганы. Әни әйтә торганы безгә. Торыгыз инде, Мәриса Кызыл Мишәдән үк балаларын арбага утыртып килеп җитте, әс һаман йокыдан тормыйсыз ди торганы. Бәк булыша торганы килеп Мәриса апай безне дә якын итте. Biz de onların yakın ettik, bik tatlı matur yaşadık. Rahmet. Uzun ömür, yok, Xuday köpme ömür bergen, şunu hatlı yaşa Mərisa apay, birgə bulduk, tatlı oturduk, rahmet. 90 яшьлек юбиляр Мәрисә апа бер көндә гәҗитсез тора алмый, намазында калдырмый. Аңа без бәхетле картлык кына теләп калабыз. Авыл мәдәният йортларына халыкны тартып булмый, кешеләр телевизор, компьютер кашыннан китә алмый дигән сүзләргә Пүкәлдә ышанмыйлар. Авыл халкы китапханә һәм авыл клубыннан башка яши алмый. Биредә борынгы йолаларны саклап гомер итәләр. Пүкәл авылы китапханәсе һәм авыл клубы икесе бер түбә астына урнашкан. Тәрәс төбендәге гөлләр елның һәр фасылында чәчәк атып утыралар. Сине урам яктан ук үзләренә тартып торалар. Әнә шуңа күрәдерме, бирегә һәр вакыт киләсе килеп тора. Хәзерге заманда кич утырулар инде онытылып бара. Кулга энә тотып, шигү, бәйләү кебек эшләрне дә бик сирәк кешеләр башкара. Ә менә Пүкәл авылы апалары барысында булдыра. Атнаның һәр 2 көнендә авыл апалары клубка утырмага киләләр. Алар биредә берсеннән-берсе уздырып, ыек башлар, кофталар, сарафаннар бәйлиләр. Безнең авылыбыз бик бәләкәй. Гадәттә, бәләкәй авылның кешеләре бик актив була. Безнең авылыбызның кешеләре дә бик ярдәмчел, актив һәм барлык чараларда да актив катнашалар. Шуның өчен безгә эшләүе бик җиңел.
Һәрбер чарабызда алар үзләренең ярдәмнәрен күрсәтәләр. Китапхана инде ул кеше өчен китап уку урыны гына түгел, бәләкәй авылларда бигрәк тә ул алар өчен аралашу урыны да. Алар шушы китапхана безгә килеп, аралашып утырырга бик яраталар. Безнең китапханабызда өлкәннәр белән Ак Калфак хатын-кызлар клубы инде бик күптәннән 2002 елдан ук оешкан. Төп эшләребезне шушы хатын-кызларыбыз ярдәмендә башкарабыз. Сезнең шушылай матур итеп кич утыруыгызга кайчан оештыра башладыгыз бу чараны? Ничек үтә ул сездә? Без аны уйладык та кич утыру формасында итеп эшләдек. Һәм менә инде күп еллардан бирле атнаның сишәмбе һәм чәршәмбе көннәрендә кич белән эшләре беткәч, безгә бик ләп кич утырырга җыелалар. Анда кул эшләр эшләп, сөйләшеп, төрле әңгәмәләр, түгәрәк өстәлләр, шул ук вакытта чәй эчүләр дә була. Аннары без фельдшерыбызны чакырып, сәламәтлек дәресләре дә уздырабыз. Җырлыйбыз да, биебез дә, күңеләшеп, матур итеп яшибез. Китапханагызда китап фонды ничек? Безнең китапханабызның китап фонды 8,500 тирәсе, шуның 4300 татарча, ә калганнары русча. Биредә берәүләр бәйли, икенчеләр газет укый, өченчеләре җыр өйрәнә. Әйе, утырмага килүчеләрнең һәр кайсының да үз шөгыле бар. Бик күптәннән бәйлим инде, бәйләргә бик яратам. Менә бөтен дөньям рәхәтләнеп китә, бәйләсәм, бәйләмичә торсам, эшем пыша башлый, бәйләргә бик яратам. Нәрсә бәйлисез? Менә нәрсә булдыралам барсын да бәйлим. Истемдә күлмәгемне дә үзем бәйләп кидем. Кызларыма бәйлим, оныкларыма менә идәге оныгыма бәйләдем. Шәмәрдәндәге оныгыма да шушындый ук сарафан төсегенә икенче төстә бәйләдем. Инде башмаклар бәйлим менә. Менә Шәмәрдәндә балкышта ял итеп төштем декабрь аенда. Шушы яңа төрле башмакны өйрәнеп төштем. Хәзер шуны бәйлим менә. Менә шушыларны. Менә шушыларны бәйлим. Бәйләргә кайдан өйрәндегез сез? Бәйләргә булай үзлегемнән өйрәндем инде. Мин бер кеше дә өйрәтеп утырмады. Элегрәк носкилар гына бәйлидерим. Аннан соң инде сарафаннар, күлмәкләр бәйли башладым. Үзем кызыксынып инде кызыма бәйләдем, свитерлар бәйләдем. Мәктәптә укыганда гел малайларга жилетлар бәйләдем. Иптәшемә свитер, жилетлар бәйләдем. Безем сатып алмыйм, үзем җипләрен алам да үзем күңелгә шаган төрлесен бөтенесен бәйлим. Диләфрүз Исламова бәйләү белән бергә шиүгә дә зур игътибар бирә икән. Бер рәхәтлек бирә инде. Өйдә дә булгач күбрәк иптәшләр белән күреп сөйләшеп кайтам, аралашып кайтабыз. Китаплар укыйбыз, гәҗитләр укыйбыз. Әле мин ул язга да менәм, безнең атнаның 3нче көне ул язда да була утырма. Анда да очрашабыз. Чиккән әйберләрегез күпме? Чиккән әйберләр кул ялыклар гына инде. Мин үзем әле бик өйрәнеп бетмәдем, кызым чигә. Әнисә апа Газизова бүген кич утырмага бераз соңрак калып килде. Күрше әбинең хәлен белешеп йөри икән. Менә монда килгәч мин ишеттем әле, сез күрше әбисенең дә хәлен беләсез. Аның янына да керәсез. Керәм, Аллага шөкер. Әби, ничегрәксең? Менә 85 яшь булганга апрельдә Кадырова Миҗихан апай. Менә шуның янына кереп утырам кич белән. Менә әле мәйтәм, аның библиотекадан алып кайткан 2 китабы бар я. Мәйтәм, бүген Миҗихан апай библиотеканы ял инде, иртәгә мин сәгать менеп бирәм китап дип, мин аңа китаплар алып кайтып бирәм. Нәрсә турында укырга ярата ул? Ул бөтенесен ярата. Телевизорда карый, ул көндәлек 7 газетка, 7 төрле газетка гына языла ул. Менә шуларны укып бетерә дәйме? Аннан соң мин аңа калган вакытларында шул китапларны алып кайтып бирәм. Әнә шулай. Үз эшләре янына күршенекен дә сыйдырган. Киң күңелле апалар белән эшләвенә клуб мөдире Зөлфия Сәйфетдинова да сөенеп туя алмый. Без бу әбиләр белән концерт куйган вакытта әле бераз акча мәчет эшләгән чорда мәчеткә дә бирдек. Аннары берничә авырту кеше бар иде, 1-2 бала, аңа да әзгенә булса да үзебез җыеп бирдек. Әбиләребезнең шундый ярдәм итәселәре килде. Хәзер үзебезгә ул вакытта бик телевизор кирәк вакыты, телевизорда алдык. Үзебезнең эшләгән хезмәт түләүле хезмәтебездән аларга үзебезнең рәхмәтләрне җиткерәм. Алга таба да шулай авыртмыйча, бергә ярдәмләшеп, бергә матур итеп яшәргә язсын әле.
Yaşay alsan idi turmuşunda, can süygenin bilen gürleşip, yaşav matur, yaşav şunday matur, yakınlarga süyüleşip, yaşav matur, yaşav şunday matur, yakınlarga süyüleşip. Biride her kim jırlый. Jırны mыңны үз иткән барлык хатын-кызларны да бер әйбер ансамбль берләштерә. Мәсәлән, Роза Мусабаеваның җырын биредәгеләр генә түгел, авылдашлары да бик яратып тыңлыйлар. Бик бәхетле туям өземіне, маңлы қараш керсіз, қараш бейтіл, қарашылар көңел күзгісім. Маңлы қараш керсіз, қараш бейтіл, қарашылар көңел күзгісім. Қарашылар көңел күзгісім. Гомере буе намуслы хезмәт юлы үтеп, лаеклы ялга чыккан бу апаларның һәр кайсы зур мактауга, хөрмәткә лаек. Алар яшьлекләрендә шак кына уйнап калган халкыбызның төрле уеннарын, җырларын, биюләрен башкаралар. Наза, йөзек салышлы, биш бармак дисеңме? Булар берсе дә алардан читтә калмый. Халык биюләрен теттереп башкаралар алар. Яраткан җырларын җырлап, яраткан шигырьләрен башкарып яшәүче авыл апаларына сәламәтлек, байлык, бәхет телибез. Пукәл авылында бер кичебез алар белән узды, һәм ул озак вакытларга истә калачак. Яшьлегемдә мин бер генә яраттым, ана карап күңелемне юаттым. Үсем дидем, матур чәчәк асын дидем, һәр көн иртән чишмәләрдән су сиптем. Үсем дидем, матур чәчәк асын дидем, һәр көн иртән чишмәләрдән су сиптем. Инде гел чәчәк атты дигәндә, күңелләрем җанышканып килгәндә, тәрәзә төбемнән геләй май югалды. Әйтегезче, дуслар, аны кем алды? Бүген сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде.